Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd, biz bugün tecvid qaidəsinin yürəgi bulğan, Qur'anda eng yüşri turan qaidalardan birisi ul nun, sakin hem tanvin qaidaları deb atalaydı. Yani şuşu менә nun hərfi sakin. Әгәр дә Казан басмасында түгәрәк була, Гарәп басмасында шушындый билге белән була инде. Nun hərfi шушындый sakin белән һәм аннан соң башка гарәп алфавитында булган хәрефләр килә икән, ул безнең 5 төрле кагыйдә белән укыла. Без аны куркасы юк, һәрберсен мисаллар китеп, Кураннан да инде ачып карап өйрәнәчәк без. Шушындый 4-5 төрле халәте була. Yani nun hərfi, sakinli nun инде яки тәнвин белән килсә инде, һәм алардан соң килә икән, менә без алачакбыз изхар, иqlab, идгам, гуннасыз һәм ихфа кагыйдәләрен карап китербез. Ул ни рәвешле укыла. Бүгенге дәрестә, иң беренче дәрестә без изхарны алырбыз инде. Изхар һәм мисаллар китереп, нинди хәрефләр керә изхарга, бөтенесен аңлатып, мисаллар белән Кураннан мисаллар карап өйрәнеп китербез. Изхар дигән сүз ул ачык итеп уку дигән сүз. Ягъни тагын да гадиләштерсәк, ничек бар шулай уку дигән сүз. Монысы иң җиңел кагыйдәләрнең берсе инде. Нун сакин кагыйдәсендә без һәм Муаллим Сани китабы белән башта карап китербез инде. Аннан соң Куранны ачып, аннан да инде ул кагыйдәне табып истә калсын өчен ныгытырбыз инде. Әмма ләкин nun sakin кагыйдәләре дигәндә, менә шушы 5 үз эченә алган кагыйдәне истә калдыра кирәкбез. Изхар, иqlab, идгам, идгам инде икегә бүленә, гунналы идгам, гуннасыз идгам һәм ихфа. Беренчесен алгыз. Изхар ничек бар шулай уку дип инде. Калган дәресләрдә шу идгам, иqlab, идгамнарны, ихфаларны әйтәбез. Куркасы юк, бер авырлыгы да юк, һәрберсе мисаллар китереп аңлатып өйрәнәчәкбез иншалла. Менә беренче кагыйдә дидек, изхар дидек, шулай бит? Ягъни ничек бар шулай укылу. Әгәр дә nun хәрефеннән соң, сакинле nun хәрефеннән соң безнең 6 хәреф килә икән. Мәсәлән, ха, га, ха, га, ха, хамза. Yani ха, гайн, ха, айн, ха, hamza hərfləri килә икән. Nun hərfi ничек бар шулай укыла. Бер нәрсә дә үзгәрми. Мәсәлән, һәм мисаллар карап китәбез. Әйдәгез башта, мәсәлән, hamzаны алыйк. Менә карыйк монда nun сакинле шулаймы? Безнең бит иң кагыйдә нәрсә? Сакинле nun кагыйдәсе. Менә nun өстендә сакин тора. Һәм нәрсә дидек? Шушы nun хәрефеннән соң, шушы 6 хәрефне берсе килсә, монда без караган мисалда ул hamza. Менә карыйк, монда hamza тора, hamza өстендә фәтха тора. Димәк, бу nun ничек бар шулай укыла. Бер нәрсә дә үзгәрми. Ягъни нәрсә ничек дип укыла? Ян ауна. Мәсәлән, nun өстендә сакин, араб басмасында булган сакин. Казан басмасында түгәрәк итеп киләме? Аннан соң килә hamza. Ничек дидек? Nun хәрефеннән соң hamza килсә, ул безнең изхар, ягъни ничек бар шулай укыла дидек, шулай бит? Димәк, ничек була инде монда? Мен амана. Шулай тәнвин белән. Безнең бит инде бу nun сакин һәм тәнвин кагыйдәләре. Тәнвинне инде беләбез, шулай бит? Менә куллун. Менә монда у аннары nun хәрефе. Тәнвинне инде кабатлап тормыйм. Тәнвин бит инде без үтелдек, шулай бит? Ул у, а, и дан соң шундый ук 2 у килсә, менә мондагы шикелле инде берсе nun була, яки 2 сызык булса, ин дигән сүз инде, ягъни кәсрәдән соң монда nun хәрефе булды дигән сүз, монысы даммадан соң nun хәрефе булды дигән сүз инде. Мәсәлән, монда куллун, шулаймы? Куллун. Соңгы хәреф безнең тәнвин белән бетә, ун дибеме. Аннан соң нәрсә килә? Hamza килә. Димәк, ничек бар шулай укыла? Куллун амана. Мәсәлән, газабун алимун. Куранда газабун алим дип кенә туктала инде. Менә бу
тәнвиннән соң нәрсә килде безнең? Хәмзә килде. Ә без нәрсә дидек? Нун сәкун яки тәнвин. Нан соң хәмзә килә икән, изһар була. Ничек бар? Шулай укыла инде. Икенче хәреф безнең һә хәрефе. Һә хәрефе. Мәсәлән, монда нун хәрефе, нун сәкенле, аннан соң килде һә хәрефе. Ничек бар? Шулай укыла. Ни өчен? Чөнки бу изһар кагыйдасы. 6 хәреф шуңа кергән. Әл-әнһару. Инһум. Нун сәкенле. Нун сәкен кагыйдасы карыйбыз бит имә. Аннан соң килә һә хәрефе. Нун сәкеннән соң һә хәрефе килә икән, ул ничек бар? Шулай укыла. Инһум. Монда тәнвин белән кары. Джуруфин һәр. Безнең бит тәнвин, ул шул ук нун хәрефе. Шулай бит яшерелгән сызык астында. Аннан соң безнең һә хәрефе килә. Шуңа күрә ничек бар? Шулай укыла. Джуруфин һәр. Сәламун һи. Сәламун һия дип укыла инде. Куръанда инде сәламун һи дип кенә укыла инде. Булар гарәпчә тулысынча укысак инде сәламун һия инде. Киттек безнең айн һәм һә хәрефе. Нун сәкен шырады айн хәрефенә. Айн хәрефе безнең изһар. Ничек бар? Шулай укыла торган хәрефләрдән. Шулаймы? Ән'амтә. Ән'амтә. Бер нәрсә дә үзгәрми. Бу иң җиңел кагыйдәләрнең берсе инде. Мән амилә. Нун сәкен. Сәкене монда. Нун бу шырады безнең айн хәрефенә. Айн хәрефе безнең 6 хәрефкә керә. 6 хәреф нәрсә дидек? Ха, га, ха, айн, һә, хәмзә. Ничек бар? Шулай укыла. Шуңа күрә монда инде мән амилә. Монда тәнвиннән соң айн килә. Шулай булгач, бу тәнвин үзе укыла. Хакимун алим. Хакиқун аля. Айн алдыннан тәнвин килә. Шулаймы? Тәнвин инде айн булган, ничек бар? Шулай укыла. Ха. Янхитуна. Нун сәкен килде х дансын. Х алдыннан нун сәкен килде. Без нәрсә дидек? Ул ничек бар? Шулай укыла. Янхитуна мин хакимин. Нун сәкен. Аннан соң килә х хәрефе. Х хәрефе ул безнең нәрсә? Изһар кагыйдасына керә. Шуңа күрә инде ничек бар? Шулай укыла. Монда инде тәнвин. Хакимин хамид. Димәк, монда нун сәкен ха хәрефенә чирады. Ничек бар? Шулай укыйбыз. Алимун хаким. Монда тәнвин чирады ха хәрефенә. Ничек бар? Шулай укыйбыз. Гайн хәрефе. Фәсәюнғидуна. Менә монда нун сәкен. Аннан соң га хәрефе килә. Га хәрефе изһар хәрефләреннән ничек бар? Шулай нун хәрефе укыла. Мин гыслин. Монда нун сәкен килде, аннан соң гайн хәрефе. Ничек бар? Шулай укыла. Каулан гайр. Нун сәкен, аннан соң килә га хәрефе. Ул безнең инде ничек бар? Шулай укыла. Шулай бит. Илаһун гайруллаһ. Илаһун. Ни өчен моны тәнвиннән соң укыла ул илаһун дип? Чөнки гайн хәрефе килә. Гайн хәрефе ул безнең изһар кагыйдәсенә керә. Нунны ничек бар? Шулай әйттерә. Ха хәрефе. Менә монда ха хәрефе килә, аның алдыннан инде нун сәкен килә. Ничек бар? Шулай укыла. Әл-мунханиқа. Мин хайр. Нун сәкен, аннан соң килә ха хәрефе. Безнең ха хәрефе нун сәкен артыннан соң килсә, нун сәкен ничек бар? Шулай укыла. Монда нахлин хауия. Тәнвин килде, аннан соң ха килә. Ха килгәч инде тәнвин үзе укыла. Алимун хабир. Ун үзе укыла. Ни өчен? Чөнки ха килде. Менә бу кагыйдәдә тагын нәрсә безгә подсказка дигәндә әйтеп тора. Нун өстендә сәкеннең үзе булуы. Менә калган хәрефләрне, калган кагыйдәләрдә карарбыз, анда нун өстендә сәкен тормый инде. Димәк, бу безгә үзенә күрә бер билге була. Әгәр дә нун өстендә сәкен тормаса, монда икенче кагыйдәләр була. Монда нун үзе укылмый дип без алда кирәчәк кагыйдәләрне кулланачакбыз. Әмма ләкин нун өстендә сәкен булса, ул үзе нун укыла. Менә буны истә калдырыйк. Тагын бер кабатлыйм. Менә нун өстендә сәкен тора икән,
Димәк, нун үзе укыла, үзе ничек бар. Әгәр дә нун өстендә сәкен юк икән, мәсәлән, киләсе дәрестә иҡлабны алачакбыз инде. Менә монда нун өстендә сәкен тормый. Монда безгә әйтеп тора, мимгә үзгәртергә кирәк дип. Шулаймы? Менә монда да тәнвиндә ун дип тормый, ә мим хәрефе куелган. Димәк, монда да нун үзе укылмый, монда да тәнвин укылмый. Менә монда да нун өстендә сәкен тормый, мим генә тора. Димәк, ул укылмый. Һәм калган кагыйдәләрдә дә нәкъ шулай булып тора. Мәсәлән, монда да нун өстендә сәкен тормый. Шулаймы? Димәк, монда изхар кагыйдәсе юк. Изхар кагыйдәсе була нун өстендә сәкен булса. Монда инде икенче кагыйдә. Без истә яхшырак калсын өчен, Мусхаф Кураннан да кайбер җирләрен карап китербез, шушы кагыйдәне ныгытыр өчен. Мәсәлән, Курайш кагыйдәсендә монда нун өстендә сәкен тора. Димәк, бу нун үзе укыла. Ни өчен? Чөнки изхар кагыйдәсе кулланыла. Аннан соң безнең ха хәрефе килә. Ха хәрефе безнең 6 изхар хәрефенә керә. Димәк, монда мин хауф дип үзе укыла. Нун үзгәрми. Менә монда да яума изин анин наим. Менә монда да тәнвин яума изин үзе язылган. Шулай бит 2 сызыгы бар. Һәм аннан соң гайн хәрефе килә. Димәк, бу ничек бар, шулай укыла. Ни өчен? Бу изхар кагыйдәсе, чөнки нун тәнвин монда чырады гайн хәрефенә инде. Шуңа күрә сумма ла тусалунна яума изин анин наим дип укыла. Нара менә монда да нару Кария сүрәсендә нарун хамия. Тәнвин үзе укыла. Нарун дип. Чөнки ул үзе язылган, бернинди өстендә билге дә юк. Һәм инде аннан соң х хәрефе килә. Шуңа күрә хамия дип үзе укыла инде ул. Калган дәресләрне без иқлаб, идгам, гунналы, гуннасыз, ихфа бөтенсен карап китербез. Бу дәрестә инде аңлатырга тырышты. Изхар кагыйдәсен бу берни авырлыгы да юк. Ничек бар, шулай укыла тора. 6 хәрефне истә калдырсак, нун өстендә сәкен булса, үзе укыла дип инде. Аллаһ Тәала хидаят тауфик бирсен безгә. Дөрес итеп шушы Куранны хатасыз укырга, мәгънәләренә төшенеп, уйлап, фикерләп, аның белән гамәл кылып, яшәп, соңгы чиктә инде җәннәтләргә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.